Şadrat yine canım, şadrat kayçanda. Konsertda elbette instrumental eserler hem jırlar bulacak. Şulay былтыргы альбомыбызда булган jırlarda bulacak. Şulay яңа jırlarda bulacak. Әйтик менә мин инде 29 ел jырлап килгән Ассаламу алейкум jырында ниһаять шушы төркем белән берлектә бу jырны мин җырлаячакмын. Әлбәттә безнең репетицияларга килгәндә безнең bütün türlü ansambllарны бер җирдә генә булмый. Алар әйтик Германиядә була, Финляндиядә була безнең репетицияларыбыз һәм әлбәттә инде барыбыз да Казанда булганда Казанда шөгыльләнергә тырышабыз. Менә бүгенге 5 апрельдәге буласы концертка без барыбыз да Казанда җыелдык. Денис та Финляндиядән килде, мин Германиядән кайттым. Һәм алган коллегаларыбыз да Казанда җыелды. Шуңа күрә менә безнең репетициялар бара. Барыбызны да көтеп калабыз. Концертларыбызга. Денис абый Бәдретдин белән без күптән танышында булай. КГБ төркемнәрен тыңлап, башкарма төркемнәрен тыңлап үскән кеше бит инде. Шуңа күрә Супер Татар барлыкка килү белән алар артыннан күзәтә башладык. Интернеттан карап, алар турында төшергән киноны карап, Рәхим бай төшергән киноны карап, музыкаларын тыңлап, шуңа күрә Денис абый чакыргач, мин шундук ризалаштым. Чөнки инде безнең карашларга якын, музыка карашларга якын төркем. Альтернатив музыка дип әйтәбез инде без аны монда Казанда. Эстрада булмаган музыка. Шуңа күрә мин шундук ризалаштым. Денис абый мине чакырды, без ислам белән эшләгән номер белән, ул ДНК Shift дип аталган, Shift ДНК дигән номер белән, ул импровизация, анда ислам уйнаячак япон тактасында дип әйтик, сэмплерларда. Мин ниндидер шундый хореографический бию импровизациясе ясаячакмын анда. Борынгы татар көйләре яңаша яңгырашта була инде. Ниндидер шундый формасын үзгәрткән була. Биюнең мәгънәсе ул инде монда һәм хәзер туа. Шуңа күрә нинди булыр әйтә алмыйбыз, чөнки ул без ачык импровизация. Без аны әлбәттә без очрашып ничектер бергә биергә, бергә репетиция ясарга тырышабыз, но импровизацияны репетировать итеп булмый бит, аңа әзерләнеп кенә була. Шуңа күрә без ничектер әзерләнәбез инде. Ләкин нәрсә буласын без үзебез дә белмибез. Шунысы кызык минемчә. Мәгънә мин энергия белән эшләргә тырышам күбрәк. Мәгънә һәрбер кеше үзендә туа. Мин просто биим. Мин ниндидер үземнең мәгънәләрне тыгарга тырышмыйм биюгә. Просто биергә тырышам.